Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Татарстан радиосы өзінің тапшыларын давам еттірі. Татарстан радиосы фондынан деген циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга бөек язучыбыз Гаяз Исхакыйның Жан Баевич әсәре буенча куелган радиоспектакль тәкъдим итәбез. Уенда катнашалар Шакирҗан сәүдәгәр, Рауил Шәрәфи, Сахиб Җамал, аның хатыны, Нәҗибә Ихсаный, Миңлебай, Шакирҗанның әтисе, Ирек Бахман, Әнүәр, Шакирҗанның улы, Аграфина Васильева. Кызлары Халидә һәм җырчы Марҗа рольләрендә Фирая Акбар, Асрау, Дания Нурлы, Федосия, Шакирҗанның марҗасы, Алсу Гайнуллина, Закир хезмәтче, Илдус Әхмәтҗан, Галәветдин Әл-Җамали, Имансыз яшь мулла, Әсһәр Шакир. Тегүче һәм итче рольләрендә Наил Дунай, гармунчы урыс, Ринат Таҗи, авыл мулласы Әнвәр Габайдуллин, бокс мөгаллиме Фәрид Җәләй, приказчик Халим Җәләл. Калган рольләрдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары. Спектакльне Айдар Хафиз алып бара. Тамашаның режиссеры Фәрид Җәләй. Спектакль магнитофон тасмасына 1993 елны язып алынган. Хәзер игътибарыгызга спектакльнең беренче өлешен тәкъдим итәбез. Шакирҗан сәүдәгәрнең өйүче. Сахиб Җамал зал уртасында өстәл тирәсендә кер тәгәрәтә. Бер пишмакта Әнвәр сабак укып утыра, Халидә курча уйлый. Оғлым димен, сабакларыңны укып бетергәч, пишмак киптән серкә алып керерсең. Хәзер бетерәм инде, бетерәм. Бетер, оғлым, бетер. Әни, курчагыма күлмәк тегеп бир. Эй, кызым, инде синең үзеңә курчак күлмәкләре тегәргә вакыт. Әни, башына калфакта кидер. Эй, Аллам, кызым, башка вакытта, менә хәзер әтиң арып кайтыр, аш хәзерләргә кирәк. Әни, мин Әсмаларга курчак уйнарга барыйммы? Юк, кызым, хәзер кич. Менә хәзер әтиң кайтып керер, аш ашармыз. Әсмәнең дә әтисе кайта. Кунакка көндез генә йөриләр. Әни, бетте. Әни, карале, беләм микән сабагымны? Син менә шушы төштән сора әле. Ай Алла, угылым, сез миңа бер генә дә тынычлык бирмисез иркенләп эшләргә. Инде бусы тотынды. Менә бит күпме кара инде кирләремне тәгәрәтәсем бар. Хәзер әтием кайтып җитә. Әнием, бәгырем, сора инде. Мин иртәгә мәктәптә белмәсәм. Ай Алла, бир. Кайдан, кайсы төштән? Менә. Шушыннанмы? Иртәнге намаз ничә рикъат? 4 рикъат. 2 рикъат сөннәт, 2 рикъат фарыз. Ярый. Укый беләсеңме, оглым? Беләм. Шулаймы? Менә илә намазы ничә рикъат? 10 рикъат. Шулай, 10 рикъат. Ничәсе фарыз, ничәсе сөннәт? Аның 4 рикъат сөннәт укыйсың, аннан 4 рикъат фарыз, аннан 2 рикъат сөннәт. Ясту намазы беләм микән, әни? Ясту намазы ничә рикъат? 9. 4 рикъат фарыз, 2 рикъат сөннәт, 3 рикъат витеп ваҗиб. Инде әни моны син карап тор әле, мин укыйм. Әйдә тизрәк. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Булды җитте, улым, bunсын бигрәк тә яхшы беләсең икән. Бар инде, бар зинһар өчен дип әйтәм, серкә алып кер. Әтиң пилмәнне серкәсез ашарга яратмый. Ярый, әни, мин хәзер. Әни, инде тиз җыен буламы? Без тагын кыңгыраулы ат җигеп барыр идек, Ай Аллам.
Кызым, җыен бит ул җәй көне була. Хәзер күрәсең кыш, менә яз килер, аннары җәй килер, аннары инде менә җыян булыр. Әни, миңа җыенга аллы күлмәк тектерерсеңме? Менә кич белән ятканда, әтиемезнең кәсебе яхшы булсын, әнием исән сау булсын дип дуа кылып ятсаң, тектерермен балам, ярыймы? Әнә, әтиең шалтырата кайтты ахыры. Кем бар анда? Әйе, гәҗитчеләр генә менә гәҗитләрен калдырып киткәннәр. Шулай, әни, шулай. Әйе, гәҗитләрен калдырып киткәннәр икән. Кара. Кызым димен, юк, буларына тимә. Булар әтиеңнеке, ул гәҗитләргә кагылганны яратмый, тукта димен. Кара инде, нинди бала, әни, кара, нинди матур. О, кызым, бирәле әнием. Ул абыеңныкы ярамый. Менә сиңа зур үскәч, үзеңә аерым алдырбыз. Китерәл алып куйып. Ул абыеңныкы. Әни, сиркә алып кайттым. Алып кайттың оглым, яры. Рәхмәт. Ник син минем журналларымны йөрткалыйсың? Менә әйткәндә бит менә туктала, кызым. Туктала, абыем. Улым, тукта. Оглым. Булды. Җиттесез бит туганнар. Оглым, алай сеңлегеңне кимсетмә. Аны алай күсезләргә ярамый. Ул бит кыз кеше. Ярый, булды. Бер-берегезне хөрмәт итеп кенә уйнагыз әле, ярый, булды. Ай Алла, әтигез кайтыр вакыт җитте. Карагыз әле, балалар, шаулашмагыз димә һәр. Әни, мин кертим тәрбияләрне. Мин дә. Китегез, булды үзем. Шакирҗан кайтып керә. Ул кама тоткан туннан, аягында киез итек, башында тәвәккәл бүрек, билендә билбау. Әтигез кайтты, шаулашмагыз. Әтигез арынган. Исән сагына кайттыңмы, картым? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Әти, бүргеңне миңа. Ярый. Кызым. Ярый. Әйдәгез. Әти, билбауыңны мин алам, билбауыңны. Ярый оглым, ярый. Әтигезне алай идәтмәгез. Ул бит арып кайткан. Ашың хәзерме? Әзер, әтисе, әзер. Бүген мин сиңа яраткан ашыңны әзерләдем. Әти, бүген әни пилмән. Кызым, Әни сиркә алып кайттым. Әйе, балалар, Сау, тордыгызмы? Аллага шөкер. Алланың биргәненә шөкер. Мин кулымны юып алыйм анда. Әйдәгез. Хатын, кара әле, анда алмалар бардыр, ал әле. Ярый, әтисе, ярый. Әти, мин кымган алып келем, җәме. Мин алып. Тавышланмагыз дим. Үзем юындырам, әйдә. Арыдым. Үйгә кайткач, тынып китәсең. Әти, рәхәт. Кылганнан суны үзем салам, җәме. Ярар, кызым, ярар. Булдымы? Ипләп, балалар. Әйдәгез. Ягыз. Утырышыгыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я хатын, сал. Ярый. Шайтанизрәҗим. Я әтисе, алан. Ягыз, балалар, акрын. Ипләп кенә ярый, пешә күрмәгез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Пилмән бик изрәп китмәгәнме? Озаграк тоттым шикелле. Нәг өстендә. Шулаймы? Артык табышмаган кимдә түгел. Ярый. Сиркәдә сал әле менә. Ярый, әтисе. Хәзер Сал, сал. Юк, улым, ярамый сиңа әши, ул әши. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ягыз, ашагыз, балалар. Я, әтисе. Сәүдәләрең уңдымы? Аллага шөкер. Биргәненә шөкер. Шулаймы? Килгән киткән кеше булмадымы? Юк, Гайша абыстай гына авылга кайтам дип килгән иде. Әтиләргә дип, бераз күчтәнәш кенә җибәрдем. Күбрәк җибәрергә кирәк. Шулаймы? Алар дугасы аркасында яшимез. Дугада булсыннар. Мин инде шул үзем генә булгач, акчалата җибәрергә синнән башка базмадым шул картым. Яхшы эшкә миннән һәр вакыт рөхсәт. Шулаймы, ярый. Изнегам. Ягыз, бер дуа кылыйк. Элхамдулиллаһи лазият хамани ва сакани ва жа'алана минал муслимин би рахматика я архамар раһим. Аллаһу акбар, я Рабби, Аллаһу акбар. Ярый, әйдәгез әле, балалар. Мин савыт сабаларын җыйгаланчы, сезгә ятарга вакыт. Әйдәгез әле. Мин әти берлә ятам. Улым. Кызым, әйдәгез. Әйдәгез димен. Әниңә каршы килергә ярамый. Әйдәгез, балалар, әйдәгез әле. Кызым. Әкият сөйләле, әкият. Ай Алла. Әти, син намаз укыйсыңмы? Укыйм. Бар, ята тор.
Қазір оқиын. Ayatul Kürsilerini okuyturuz yarına balalar. Ayatul Kürsini unutmağız yatır aldımdan. Ay balalar, eydegiz deyin, etiyigiz bik organ. Bir şımağız, yıklağınız, eydegiz. Mında namaz okurma kiriydi, eti bağırım kiriydi. Hazır. Yani, bulma işini. Xotin, namazды qo'ylayli. Mına Men kirib namoz o'qiy boshlamasam, bular yo'qlab ketmaslar. Şulla desin. Mayli xotin, mayli yanchiqma. Estağfirullah. Xudoyim, Sani aytirali. Narsa bu? Oqirtingina samovarga o't sol. Shulaymi? Hazır qizim, hazır. Satular Allohga shukr, ko'z timasin. Xudoyim subhan. Былтыр 1 tunni 10 tanka olgan edim. 35 ga sotdim. Subhanallah, maşallah, mana sena boyliq. Estağfirullah, tövbe. Mana kutilmagan davlat. Qorali, ko'zgina qo'yasan. Zor bir zal. Yurt bik zavıksız cihazlangan. Kiregi de, kirekmegeni de var. Şakirjan zal ortasındağı büyük üstel yanında eylene durgan bir büyük urundıqqa minib o'tirgan. Onun üstünde frak, ayağına ak tufli bilen sara getir kigen, üstel üstünde türlü qanqıravlar. Ağır bu bizning nadan xalq birləşitu. Hiç bir tərəqqi pərvarlıq yox. Yani məsələn progress xəbəri yox. Abzay, nerede kirek? Men sana nendi abzay? Abzay. Tatar tisli ağzın tuturub aytırga öyrəngan. Men sana nechik aytdim? Meni har vaqt господин Janbayev deb tasharga. Ikkinchi, men seni chaqirmadim. Kel bera. Ya, mana bu shaltirovuqlar bilan kimni chaqiram? Kimni? Yabalaq. Narsa yutding? Kimni tilasan shuni? Tilasan kimni tug'il? U Nyabrazovnilik ular yabalaq, yutqan. Taraqqiy parvar kishini har vaqt shu yo'lda bo'lar. Mana qara. Busini shaltiratsam zaharni chaqirgan bo'lam. Mana busini shaltiratsam kuchirni. Mana busini shaltiratsam gaspashani. Ya, hozir men kimni chaqirgan bo'lam? Zokir abzayni? Men senga Zokir tug'il zahar deb. Bu nindi taraqqiy parvar tug'illik. To'xta. Chiqqanda nishlarga kerak? Bildim. Asrau reverans yasamakçı bula. Buldıra almay. Aya, reverans malay tug'il. Mana. Ha? Janbayevich o'zi reverans yasab ko'rsata, o'zi da bik kulki yasay. Mana ular bilan ashita. Bu nindi Nyabrazovnilik. Yuratam hech yo'lga solib bo'lmaydi. Niye abzay? Ilgari sizlarga ayran. Ondan benim yanıma kir. Men seni necha marta aytdim. Господин Janbayev deb tasharga. Ya, beri kel. Men mundagina turam abzay. Munda. Yaram yo'lay aytirga munda. U Nyabrazovnilik. Taraqqiy parvar bo'lirga kerak. Bayarlar alında aytsang yotdi bo'lsa. Mundaymış. Sen bizni kichkinadan şolay öğretkenler indi. Neymiş barsan abzay? Abzay tug'il. Господин Janbayevich. Ya şolay bo'lsin. Hali men samovra qartaydim. Neymişim var? Mana shu tuyinni al. Shish. Ko'rasizmi kiyimlarini? Mana bular senga
Мұннан соң сен әр уақыт шоны киіп жүр. Тараққи пәрвар бол. Я, киіп қара. Сон, бұл бит абзый, ұрыс киім екен. Аллам сақласын аны киерге. Ей, ұтын. Өзіңнің файдаңны өзің білмесең, мен сені кіші тәрге тілейм, сен хаман өзіңнің татарлығында. Яки! Закир лакейлар кия тұрған, уқалап тіккен киім кигәш, бик шықсыз қияфәткә керә. Мана сен әр уақыт шул киімді болырсың. Сен ишік түбінде келген қонақны қаршы алып, ұзатып қына тұрырсың. Мана шушыны шалтыратсам, менің яныма кірірсің. Қазақ үтіктірге яқшынырсың екен өзі. Бар, шық! Аннан меңа әр уақыт господин Жанбаевич деп кені әндашырсың. Мен сеңа Захар деп әндашырмын. Неге олай дейк? Әйттік абзый. Мен ада Закир ғана деймесің ме? Мұлла қошқан есемен бейт. Сен ада Шакиржан абзый ғана деймін де. Бар! Сен оңламайсың. Сен ұз ғына да тәрәққи пәрвар түгіл. Абзый, анда бір әлләнінде ұрыс келді, бек мәхаббәтсіз әлләнінше сөйлей. Шакиржан Меңнебаевич идәмі дей. Жанбаевич дейін. Мен айтмайм, ол айта, ол. Кірсен. Есәнмісіз, Шакиржан Меңнебаевич. Бұсы да затсыз. Жанбаевич. Да, Жанбаевич. Шакиржан Меңнебаевич. Мен сіздің балаларға деген киімдерді кетірдім. Тәрбие шарт болды. Нәрсе абзый? Тағы абзый. Мен сенің оғызыңды бәріп сандыраман. Мен сені шақырмадым. Мен госпожаны шақырдым. Әлі обыстай пилменге қомыр басайды. Сыңыра басар. Жаққанда нештелер? Ей, анаттым енді абзый. Міне бұл затсызлар біләдін якет. Необразованный біздің татар халқы. Да, Шакиржан Меңнебаевич. Жанбай. Да, Жанбаевич, Шакиржан Меңнебаевич. Нәрсе қарт? Мен бүгін салма пішірермін деп қамыр басып тұра едім. Нешік дейсің? Нәрсеге шақырдың дейм, қартым. Қарт. Қартым. Сен госпожа саташасың әлі? Жоқ. Қарт. Қартым. Нешік әлі сенің образованный есімің? Софичка. Госпожа Софичка. Мына бұл тігуші біздің ғазиз балаларымызға киімнер тігіп кетірген. Да. Estağfirullah, sen qorali, sen әлі ғақылыңнан яздың мы? Әлі Құдайым сені жиді ясын шығарып үшкірттім ме? Затсыз. Образованныйлықны аңламай. Әбәу, неге бекемсіз қартым? Теге қоршақ кәмитіндегі малайны қатыслы. Затсыз. Уфалла. Первый сорт. Уфалла. Нәрсе еміш абзый? Абзый түгел. Господин Жанбаевич. Ей, господин Шакиржан абзый. Госпожа Жан абзый. Затсызлар. Ey Allah. Необразованныйлар. Господин Жанбаевич. Неге соң оларға керек? Кіші тіслігіне сөйлешіп болмаймын дейсің? Нешік әлі Захар? Захар. Кісің кіші тіслігіне сөйлесең не болады міне? Астағфирулла дейуім. Нешегінде мұсылман исіміне орысша бұзып әйтірге мүмкін. Ярамай, тәубә, астағфирулла. Необразованныйлар. Бар Захар. Мұхаммад Әнуар Тиммирзаны береге алып кел. Мұнда ма? Мұнда түгел, биреге. Биреге дейсің. Йори, сіздің иқтияр. Оны да орыс етәсіз міне. Астағфирулла, аузыңнан жел алсын. Астағфирулла дейін. Астағфирулла. Тоқала, асырау. Ей, Құдайымызың сақла.
Фурулайын Халиданы бирге тәшриф жанап иттер. Әлей. Халиданы абзый, нишлейм? Безнең җегне әйтер абзый. Ялла. Валлаһи ул бик матур курчак уйнайды. Ник ул Фәриле булса? Необразованный. Картым, мен сиңа нәрсә булды? Әллә үзеңне пәриләр алыштырдымы? Хәзрәт чакыртып Коръән чыгартыйк, картым димен, картым. Кет. Сатсыз. Необразованный. Әти, не булды? Нәрсә булды? Балалар юк. Әни. Ул ни дигән сүз? Маман диң. Маман. Кирәкми, бәгърем, кирәкми, әнием. Кирәкми, әти, бәгърем. Әти түгел. Папа диң. Кирәкми. Папа диң. Папа. Нәфәрәтсез әти. Менә буларны образованныйлыкка өйрәт. Китер киемнәрне. Да. Кием первый сорт. Хәрби. Estağfirullah, bu nindi мәсхәрә. Атисе, bu nindi мәсхәрә. Син әллә минем оğlымны кәмешче ясамакчы буласыңмы, ярамый? Син белмисең, син баяр халкыны күрмәгән. Первый сорт. А менә бусы инде фарш. Бакча карашкысы булды. Беләмсез бу нидан хәбәр бирә? Господин Жанбаевичның уйларга вакыты җитә, тирән, зур уйларга вакыты җитә дигән сүз. Мин сезнең кебек камыр басу, самавар куюларны уйламыйм. Дөньяның йөреше, дөньяны образованныйлаштыру хакында төшенәм. Менә монсы икенче хәбәр бирә. Господин Жанбаевич уеңны җәй, хәзер бул дигән сүз ул. Хисабы, господин Шакирҗан Минович. Башка чакта. Мин хәзер мәшгуль. Зур эшләр берлә мәшгуль. Барыгызда. Estağfirullah. Хәзер господин Жанбаевич уйга чума. Ни булды сиңа, картым, җаным? Әллә урыс шаукымы кагылдымы? Нинди һәйбәт тора идек бит. Әллә күзләр генә тиде микән үзебезгә? Әллә бер дошман буздымы, җаным димен? Әллә җаным камчылы ишанын чакыртып ышкыртыйммы? Бәгърем, алай сукмайды үләр бит. Мин сиңа әйттем. Мин тирән уйлар, бик тирән уйлар уйлыйм дип. Син үзеңнең вак кечкенә эшкертүләрең берлә чуаласың. Син кайчан образованный булырсың? Без хәзер андый вак татар эшләреннән, татарның необразованный гадәтләреннән үскән. Мин хәзер собственный дом, горчичный улица имею. Мин хәзер Жанбаевич образованныйлыкка сезне өйрәтәм. Ай Ходаем, нинди гынашымлыклары гына булды икән. Нинди гынашымлыклары, кемнең генә күзе төште икән. Астагфирулла. Менә сиңа, матушка, образованный булырга тырышырга кирәк. Астагфирулла, мин нинди матушка булыйм ди. Мин Аллага шөкер мөселманмын. Сахиб Җамал, Аллаһ Тәгалә биргән исемем бар. Син үзең матушка. Мин сиңа образованныйлар чагына дәшәм. Дәшмә миңа, кит янымнан, кит. Менә бу. Ни дигән сүз икәнен белмисең? Бу господин Жанбаевичның уйлау вакыты үтте. Ул үзенең тирән, зур, улуг бик уйларыны үзенең зур башында
ойлап бітірді деген сөз. Мына бұл күн сен затсыз қымашауладың. Господин Жанбаевич бұл дүнияның халі хақында рәтләп ойлай алмады. Не болыр бұл дүнияға? Қызғаныш бұл дүнияның зағиф адам балалары. Абзай, 2 орыс келді, 1 маржа, әтті де бар. Ол музыкантлар. Балаларны шақырыңыз. Ишектен 2 орыс, 1 маржа килеп керәләр. Кулларында гармон белән скрипка. Сәнәрмесіз, Жанбаевич? Аллаға шүкір. Мана образованныйлық нешек була. Астағфирулла. Мана музыка башлана. Ана бек ихлас берлә тыңлабыз. Ул күңелеңне эшкәртә. Тирән уйлар уйлата. Мана шулай улны куеп тыңлабыз. Мин тирән уйларга чумдым. Бик татлы эшләр уйладым. Господин Жанбаевич, мадемуазель Мариның авызы кибеп китте. Бірер нәрсә шәргә булмас микән? Да, Жанбаевич, да. Захар, господаларга поднос берлә коньяк керт. Капкаларга да булсан. Бик рәхмәт. Мана образованныйлар ничек. Захар, Астағфирулла. госпожа берлә миңа да кадах китер. Астағфирулла. Кит диле. Шәмсің. Аллам ғана сақласын. Астағфирулла. Госпожаның исәнлегенә. Кирәк түгел. Астағфирулла. Әлей, отышму. Ağzıma ot қапты, әлей. Мине кеше итеп санасаң, образованныйлар алында ятлы итмә. Астағфирулла. От қапты ağzıma. Инде тағы біріне бик тирән көйне уйнаңыз. Әгәр дә господин Жанбаевич теләсәңез, мадемуазель үзенең Парижда йөргән көйләре берлә җырлар иде. Ләкин анысы өчен аерым түләргә кирәк булыр. Не корите меня, не броните, не любите я его не могла, а любивши же все, что имела, все ему одному отдала. Посмотрите, что стало со мною, где девалась моя красота, где румянец, что спорил с зарею, где волнистых волос густота. Где румянец, что спорил с зарею, где волнистых
волос густота. Mana bizning g'aziz balalarında şunday muzika gayretire kerak. Her bayarının balası şagası muzikini bile. Muzika bile büyük zor terakki perverlik. Estağfirullah. Bek kerak edi. Kerakmiymisan? Şulg'ina qoldi. Estağfirullah. Xudoyim saqla. Alla endi sen balalarni uramga chiqarib, garmon ko'tarib, o'ynatib yurmoqchi bo'lasizmi? Xudoyim o'zing saqlasin. Sen anlamıyorsun. Anlamıyorsun sen sattın. Balalarga muzika öğretip bik tek kerak. Bil. Onu bir sızdırıp jibersen, qaygıların taralып gider. Andan muzikant her vakit qadrli bil. Tuyda davul chaqirila, tuğan kunni davul da'vat etilib, restoranda, taksirda her vaqt kutilgan unoq. Bu mana. Nindi uylarga kiritmadi endi, nindi qadr hurmat ettirtmadi. Parijda da muzika pek zo'r hurmatda. Endi ol skripka kebek yo'q. O padişahlar sarayına kire. Ansız turmushning vapshi tami yo'q. Ko'ramsan? Obrazovni kishilarni silay. Mana ertagadan boshlab bizning g'aziz bolalarimizga da muzika o'rata boshlara kerak. Mana sizning qaysingiz o'rata olar ekan? Yo'q, kerakmi? Kit deyman, tili. Alla aqlingdan yozdingmi? Men o'z bolalarimni shulay masxara etirga irik bermamin, kit deyman. Kit. O'zing kelirgan jetmagan endi bolalarga qolma, kit deyman. Gaspasha. O'zingizni unutib jibarasiz. Bunday obrazovni kishilar oldida onday tatarcha sotsiz sizlar so'larga yaraman. La havle ve la kuvvete illa billah galil gazim. Mademoiselle Marida bu terbiyesizlikka hayran qoldi. Men Parijda turdim. Men bunday durfama amalalarni yaratmayman. Siz bitindi gospodalar. Ana izbini. O bit nadan. O bit terakkiparvar tugul. O bit необразованный. O bit tatar xotini. Anisi shulay. Lekin sizning kibek o'zi obrazovanный, o'zi aqlli, o'zi g'alib, o'zi matur, o'zi boy, o'zi baxtli bir zo'r kishining Janbayevich shunday xotinlar birla umrni aram etib. Durust. Shal. Mena shunday vaqtlar bilan umrimni aram etib shal. Bu taraqqiyparvarlikqa xilof. Öyle de senin birle bir kup ömrümle aram ettim. Zatsız. Yürte salma, kis salma, gündüz salma. Oşanın reti yok. Yemininin cevele yağı yok. Sözünün temi yok. Müzik bilmişsin. Zatsız. Paris kurmagan. Yok. Ben senin birle ömrümle aram etmeyim. İtalmayım. Çünkü bu ömrüm israf bulaşak. Allah'ın bergen bu zor başka, zor akılga karşı küfreni nimet bulaşak. Bu baş mı? Bu baş. Eşli bu baş. Esinin baş. Sen kibek baş. Dilirme balalar aldığında akılına kil. Ellerinde tuzga yazmagan narsalar silip git. Estağfirullah degin. Sağolunuz. Men kerak bo'lganda chaqirarman. Mana shuni shaltiratsam kirirsin. Bor. Sen o'zingning vogishlaring bilan, qomir bosularing bilan matash. Mening boshimda o'lgana tugil. Ey qartim, jonuqayim, bag'ri kesagim, alla sen shinnab turib aqlingdan shoshdingmi? Bor, госпожа, bor. Mening sizning bilan söyley turgan so'zim bitta. Men bir faltidinle anlayayım. Sen terakkiparvarşa söyleyilmesen. Ey Rabbim, bu butunlay aqlimdan yozgan. Alloh'ayim o'zingga topshirdim, ketdim. Sizga, господин Janbayevich,
bu turmuş birle turga yaramay. Әрәм sizning turmuş, әрәм sizning talantınız. Sizge min grafinyalardan, knyaginalardan biladiganni tamam. Bir söz tatarcha ayta bilmaganni tamam. Bir söz bilmaganni. Шенобразованный, мадемуазель Мария Квакчанбаевич. Да. Слушай, а мен шондайын таба алмайма. Мына скрипканы шондай уйнатырған табам, только держись. Сен тута біля, урында күлі біля, урында жырлы біля. Әлі мына бір күнні кабинетта офицерлар, жоқ, простой офицерлар түгіл, гвардейскиларның ислері кетті. Дей, машурка дейлерінде қатып қына қалалар. Господин Жанбайыш, сіз андыны енді шәм бірлі ізлесеңізді тамалмассыз. Рахмет сізге. Біз әр вақыт сіздің қызметке әзір, Жанбайыш. Әр вақыт әзір. Мадемуазель Мария ұшамай ма? Бек образованный қыз бейді. Әлі неше офицер өзін сұрады. Тен көрмеді? Иті сүті бірде жоқ. Не баш үсті жиләк кібітні табам. Ләкин бит біләсіз, господин Жанбаевич, бұл образованный халықта хатын ісіне шықмайлар. Ол бит екі хатын алу татар ғада тегіне. Шылай. Мен аны затсызды айрам. Қазір айрам. Біз енді кетейік, Жанбаевич. Мадемуазель Марияға жырлаған үшін айырам деген едіңіз. Яры. Рахмет етіңіз. Мария. Көшір бірлі, Яшмуллаға барыңыз. Господин Жанбаевич, госпожа Сушишкіні айрам, талақ қаты язарға келсін деп айтыңыз. Тез еріңіз. Көшір суға кеткен еді абызай. Мен құмғаннара қартам, башқа уақытта болар енді абызай. Господин Жанбаевич не сөйлегенін біліп сөйлей. Оның әміріне қаршы тіл ашылмасын. Бар. Мек, бармаймысың? Барам дейді. Рахмет, господин Жанбаевич. Господин Жанбаевич, мен бит әлі графиняға барып дилбегесін тартып қарамақшы болам. Княгиняға да кіріп шығармын. Иде туғыры келсе, баронессыға да сәлем беріп шығармын. Біләсіз, аңды кішілерге жаяу еріп болмай. Шығымы бар. Сіз енді меңа бұл емішіні көшсаңыз, бірәз ақша беріп қойыңыз. Әлі хаман жетмеді бұны? Графиняға барыға жетті. Мен бит княгиняға да, баронессыға да барып шығайын деген едім. Бар. Барсына да бар. Рейсалығыз. Тоқтаңыз. Бір гіна минутқа. Тағы бір күй ойнарға. Тарихи бір марш ойнарға қазірләнігіз. Господин Жанбаевич яңа ақ тәрәққи пәрвар образованный тұрмышқа яңа адам атылай. Айдаңыз. Тағын нәрсе болды енді қартым. Тағын нәрсе болды. Біз, господин Жанбаевич, өзіміздің тілегімізді сізге білдіру үшін сізні шақырдық. Сен не қыланасың енді тағын қартым. Тағын не қыланасың? Біз ескіден бірлі Ақсияк, Мамайдан бірлі хан нәсілінен келген Жанбаевич, мұндай тұрфа тәрәққи пәрвар түгіл, необразованный тұрмыш біле тұра алмайбыз. Біздің Ақсияғымыз мұңарға әрней, сықырый. Бұның ішінде біз господин Жанбаевич, тирен ойлағаннан соңында шол ойға келдік. Біз госпожа Суфичка сіздің бірлән тұра алмайбыз. Сізді талақ етеміз. Сізге өзіміздің пішен базарындағы юртны береміз. Сіз өзіңіздің татарларыңыз бірлә шупырдашыңыз. Біз господин Жанбаевич өзіміздің тәрәққи пәрварлығымызға шаған образованный шын тұрмыш құрамыз. Ғазиз балаларымызны да біз шын тәрбие берер үшін сіздің кебек тупас, дұрфа,
необразованный қолда қалдырға разы болмайбыз. Біз, господин Жанбаевич, оларны шын кіші, шын тараққи парвар, мадмазель Мари кебек өзлері образованный, өзлері музыка бірлі тұрған тәрбиешілерге тапшырмақшы болады. Кеттілер! Bu bütünlay tilirgen, bitken bu Xudayım estağfirullah. Kek, birmeyim min sana balalarımna. Özünün tilerin jitmegen, indi balalarımni harap etmekşi bolasın. Min balalarımni sana mesxara etirge bermem kek. Ol, bizden kirek zatsız balalarını da. Biz yana, okşayaklarına sılıqlamız. Bravo. Захар, uzat şularını. Господин Жанбаевич, яңа мәдәни тәрәққи парвар тұрмышқа кіра. Музыка! Hamon шул зур бүлмә. Бик сәер киемдәге хезмәтче иртәнге аш урыны хәзерләп йөри. Бергенге бире. Нинди жеңіл генә Фидосия барыня булып китте. Әле тагын нинди барыня? Париждан графиня. Әйтерем инде мин синең графинялыгыңны. Ярый, найда. Без хезмәт кешесе, күргәнеңне дә күрмисең. Миңа соң ни әле? Тик саташсыннар. Менә абзый гына кызганыч. Ул мискин бер катлы кеше. Айда, қылансынар, жаны тілеген жылан ит ашағанды. Не айтасыз, господин Жанбаевич? Графиня хаманда шықпады ба? Жоқ әлі алар тұрып қана яталар. Шықсалар, не айтырсыз? Ярый. Немесім кете? Графиня хаман yok. Алар кеше княгиня бірлі бәк соң қайттылар, операда. Алай дейім. Менің ашысым келер. Бір тәрелке гіне тауа пәрәмәші бірлі шәй ішіп жіберсәң еді. Пәрәмәш ашау затсыз енді затсызында. Сен анда қазір самауырың yok ма? Мен графиня тұрғанша бір-екі шынақына шәй ішіп алар едім. Жоқ, господин Жанбаевич. Графиня иртә берлә самовар куярга кушмый, иртә берлә закуска гына ди. Шулай, дөрес. Шәй эчү бигрәк затсыз булып китә шул. Самовар кайнап, җырлап, сайрап торса, теге якта чытыр-чытыр сикрә пәрәмәч пешсә. Необразованный шул. Доброе утро, графиня. Сильный князь. Мен саған неше айттым? Ертеңгі ашқа ілгәрімен шығарға тиіш. Аннан соң сен шығып, менің қолымны убәргә тиіш. Сен ғаман затсыз татар ғадаты бойынша таң тишігі бірлә тұрып отырасың. Енді графиня бик ерте түгел, 11 сағат соқты. Сен 11-дә тұрған графиняны қайда күргәнең бар? Ул простой мирза гына 11-дә тора. Графинялар, князьлар бірдә, 1:30-да торалар. Бар әле бар, кіріп ят. Әле бик иртә. Минем ашысым килә, графиня. Оннан эш бар. Мин базарга чыгып кирим дигән идем. Минем әле туалетымда эшләмәгән. Бар. Чыгып торалайса, мин үзем чакырырмын. Битәме?
бүлмәдән өстенә алалы-кулалы халат кигән жуан бер марҗа килеп чыга. Доброе утро, графиня. Князьны шақыр. Иртәләр мүбәрәк булсын, графиня. Иртә берлә торганда һәр вакыт син миңа киенергә ирек бирмисең. Ул бит мишаннар арасында гына ала килешә. Без бит мин графиня, син князь. Гафу итәсез, графиня. Минем ашыйсым килә. Бер нәрсә дә юкмы? Аш карынга моны эчү шәп түгел. Син шул мужик кебек кырсак тутырмакчы буласың. Ашарга бар, менә. Бу түгел. Берәр төсле кабарлыграк, бәлеш фәлән, сумса фәлән. Андый затсыз булырга сиңа уят. Шулай. Яйсә, кахва юкмы? Графларда, князьларда син кайчан сәгать берсез кахва эчкәнне күргәнең бар? Ансы шулай. Ашыйсы килә шул. Тәрәккый пәрвар булып тору җиңел түгел икән. Кичә кайда бардыңыз, графиня? Без операга барган идек. Соңга калынды. Менә соңгы пәрдә төшми, көтә йөдәп бетте. Аннан граф Иванов тугры килеп ул әйтә. Беләсез, графиня, безнең улугларда театрдан соң ужин ясалмыйча булмый ди. Дрезд граф дидем. Шуннан киреп, берәр төрле балык ашап чыктык. Сәгать 3-тә мин карадым, әле сез кайтмаган идеңез. Сәгать 3-тә нинди граф, нинди графиня сыер кебек сузылып йоклап ятсын. Без 4-тә генә ятырга өйрәнгән. Шулай. Образованныйлык күренеп тора шул. Миңа бер стакан сөт берлә бер кисәк кара икмәк китер әле. Син нишлисең, князь? Ул нәрсә дигән сүз? Сөт берлә икмәк ашарга әллә син ярлы студентмы? Юк. Миңа доктор кушты. Сәгать 11:30-да диде, һәр көнне бер стакан сөт, бер телем кара икмәк аша диде. Бар, китер әле. Синең докторыңда бер затсыздыр. Безгә, образованный кешеләргә доктор сүзенә каршы килергә ярамый. Табыры. Сез бөек язучыбыз Гаяз Исхакыйның Жан Баевич әсәре буенча куелган радиоспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлешен иртәгә 15:35 тыңлый аласыз. Әдәби драматик тапшыруыбыз бүгенгә шушының белән тәмам. Татарстан радиосы фондыннан дигән циклдан әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга бөек язучыбыз Гаяз Исхакыйның Жан Баевич әсәре буенча куелган радиоспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Уенда катнашалар Шакирҗан сәүдәгәр, Рауил Шәрәфи, Сахиб Җамал, аның хатыны, Нәҗибә Ихсаный, Миңлебай, Шакирҗанның әтисе, Ирек Бахман, Әнвәр, Шакирҗанның улы, Аграфина Васильева. Кызлары Халидә һәм җырчы Марҗа рольләрендә Фирая Акбар, Асрау, Дания Нурлы, Федосия, Шакирҗанның марҗасы, Алсу Гайнуллина, Закир хезмәтче, Илдус Әхмәтҗан, Галәветдин Әл-Җамали, Имансыз яшь мулла, Әсһәр Шакир.
Тегүче һәм итче рольләрендә Наил Дунай, гармунчы урыс Ринат Тажи, авыл мулласы Әнвәр Гобайдуллин, бокс мөгаллиме Фәрид Җәләй, приказчик Хәлим Җәләл. Калган рольләрдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары. Спектакльне Айдар Хафиз алып бара. Тамашаның режиссеры Фәрид Җәләй. Спектакль магнитофон тасмасына 1993 елны язып алынган. Өмір болды. Немесім китә? Графиня хаман юк. Алар кеше княгиня берлә бәк соң кайттылар операдан. Алай дейм. Минем ашым килә. Бер тәрелкә генә тава пәрәмәше берлә шәй ішеп җибәрсәң иде. Пәрәмәш ашау затсыз инде затсызында. Син анда хәзер самавырың юкмы? Мин графиня торганчы бер-ике шинәк кына шәй ішеп алар идем. Юк, господин Жанбаевич. Графиня иртә берлә самовар куярга кушмый. Иртә берлә закуска гына ди. Шулай, дөрес. Шәй эчү бигрәк затсыз булып китә шул. Самовар кайнап, җырлап, сайрап торса, теге якта чытыр-чытыр сикерә пәрәмәч пешсә, необразованный шул. Доброе утро, графиня. Bu senin князь. Мен сиңа ничә әйттем? Иртәнге ашка элгәре мин чыгарга тиеш. Аннан соң син чыгып минем кулымны үбәргә тиеш. Син һаман затсыз татар гадәте буенча таң тишеге берлә торып утырасың. Инде графиня бик иртә түгел, 11 сәгать сукты. Син 11дә торган графиняны кайда күргәнең бар? Ул простой мирза гына 11дә тора. Графинялар, князьлар бирдә, 1:30 торалар. Бар әле бар, кирип ят. Әле бик иртә. Минем ашым килә, графиня. Оннан эш бар. Мин базарга чыгып кирим дигән идем. Минем әле туалетымда эшләмәгән. Бар. Чыгып торалайса, мин үзем чакырырмын. Битәме? Бүлмәдән өстенә алалы-кулалы халат кигән жуан бер марҗа килеп чыга. Доброе утро, графиня. Князьне чакыр. Иртәләр мөбарәк булсын, графиня. Иртә берлә торганда һәрвакыт син миңа киенергә ирек бирмисең. Ул бит мишчаннар арасында гына ала килешә. Без бит мин графиня, син князь. Гафу итәсез, графиня. Минем ашыйсым килә. Бер нәрсә дә юкмы? Аш карынга моны ичү шәп түгел. Син шул мужик кебек кырсак тутырмакчы буласың. Ашарга бар, менә. Бу түгел. Берәр төсле кабарлыгырак, бәлеш фәлән, сумса фәлән. Андый затсыз булырга сиңа оят. Шулай. Шәй, яисә кахва юкмы? Графларда, князьларда син кайчан сәгать берсез кахва эчкәнне күргәнең бар? Ансы шулай. Ашыйсы килә шул. Тәрәккый пәрвар булып тору җиңел түгел икән. Җиңел түгел. Кичә кайда бардыңыз, графиня? Без операга барган идек.
сыңа қалынды. Менә соңғы пәрдә төшми, көтә йөдәп бетте. Аннан граф Иванов тугры килеп ул әйтә. Беләсез, графиня, безнең улугларда театрдан соң ужин ясалмыйча булмый ди. Дөрес, граф, дидем. Шуннан кереп, берәр төрле бал ашап чыктык. Сәгать 3-тә мин карадым, әле сез кайтмаган идеңез. Сәгать 3-тә нинди граф, нинди графиня сыер кебек сузылып йоклап ятсын. Без 4-тә генә ятырга өйрәнгән. Шулай. Образованныйлык күренеп тора шул. Миңа бер стакан сөт берлә бер кисәк кара икмәк китерәләр. Син нишлисең, князь? Ул нәрсә дигән сүз? Сөт берлә икмәк ашарга лә син ярлы студентмы? Юк. Миңа доктор кушты. Сәгать 11:30-да диде, һәр көнне бер стакан сөт, бер телем кара икмәк аша диде. Бары китерәләр. Синең докторың да бер затсыздыр. Безгә, образованный кешеләргә, доктор сүзенә каршы килергә ярамый. Добрый. Доброе утро, князь. Доброе утро, графиня. Доброе утро. Сез күренми башладыңыз? Әлбәт, кичә генә кичне бергә үткәрдек. Шулай. Эшләр күп була илә мәшгуль идем. Күрәмсез, господин Жанбаевич, бу Романовларның 300 ел патша булып торуларының яткары. Менә караңыз, в память царствования его императорского величества Николая II. Бу падишаһлар китабы моны. Менә караңыз әле, господин Жанбаевич, бу кем? Сапожников Николай Митрофанович. Моны таныймсыз? Таныйм. Бусы да Янгаличев. Муншик. Патшалар берлә бер китапка кергән. Миңа да күрсәт әле. Бу нәрсә? Синең, князь, бер китапта да исемең юк. Ул безнең таныш дуст кеше. Без аның берлә булай гына, менә булай дуслар. Мин керттердем. Мин Галабага айттым, кертиңиз аны дидем. Юк дигән булды. Мин губернаторга, ул полицмейстерга, ул архиерейга, мин министрга керттердем. Карале, князьне да керттерер идең. Булай бит уят, бер кайда исеме юк. Бер җирдә рәсеме юк. Миңа бит графиня кешегә булай торырга да ят. Шулай. Менә әле, күрәсең, иртә белән сөт ашый. Ни дип син миңа сөт китерәсең? Нинди графлар, нинди князьләрнең иртә белән сөт ашаганын күргәнең бар? Виноват, господин Жанбаевич. Карагыз әле. Керттерер идең китапка. Мин керттерер идем дә бит. Дошман бик күп. Каршы киләләр. Головасы да каршы килә. Приставы да. Какой он князь ди? Он простой государственный крестьянин ди. Соң майларга кирәк. Майларга кирәк. Бу нәрсәгә? Швейцарга? Швейцарга, лакейга шәйлек итеп бирергә. Әйе. Хезмәтчеләргә шәйлек итеп бирергә. Галабага, полицмейстерга, церемонимейстерга. Бирермез, барысына да бирермез. Озакламыйча бирермез. Аңлыйм, графиня, аңлыйм. Сездә калмаячак. Ләкин бит андый эшне күзгә күз эшләп бетерергә кирәк. Андый эштә вәгъдә мәгънә юк. Син күр дә мин күр. Князь, бир инде. 10 мең берлә эшләп булырмы? Әйтеп булмый. Тырыштырып карарга ярый. 10 мең дисең. Нәрсә исең китте? Әллә син шундый зур эшне бушлай була дип белдеңме? Сапожников бер чиркәү салдырды. 70 меңгә төшерде. Алайда әле көчкә генә эшләттек. Көчкә генә. Мин булмасам юк иде. Юк, булмый моның берлән, булмый. Мин церемонимейстерга барсам, полицмейстерга калмый, полицмейстерга барсам, церемонимейстерга калмый.
Галабаға тағы үз орнында. Нәрсе сатулашасың инде? Мәмірә менің ақшаларынан да. Мен, графиня, сіздің князіні сүйуіңізні, аны зур дәрежәлі итәргә теләвіңізні біләм. Ләкин бұл ғафу итегіз господин Жанбаевичның үз іші. Ол тіләмәсә, күчләп эшләргә ярамый. Минем шул акчам юк иде хәзер. Банкадан алгач бирермен. Соң син чекка гына кул куеп бир. Ау үзе кирәк кадәр алыр. Булды. Бүгін кешке теге орында. Васядан. Ярый, алайса мин тугры шуның артынан китәм. Кызылат. Тиз булсын. Минем кабул вакытым башлана. Бая, киемнәрне китереңез. Господин Жанбаевичның кабул вакыты җитте. Киемнәрем? Сез мине көтегез. Мин хәзер үз бүлмәмә чыгып керәм. Хезмәтчеләр Шакирҗанга смокинг кидерәләр. Ак яка яшел муен бавы. Аягына очлы-башлы лаклы башмак кия. Үзенә алтын читле күзлек, муенына зур фотоаппарат тора. Бер ягына зур бер кызыл чәчәк кадап куя. Өстенә ислемайлар сибә дә Марҗа каршына килеп баса. Марҗа кулын үбәргә бирә. Шулай? Ләкин башыңны күтәрә төшебрәк тор. Шулай. Графиня, бүген нинди ашлар кушасыз? Сезнең үзеңезнең уеңызча ничек соң? Календарда бүген суп аля тартуф, соус, майонез, шницель, голубцы, айскрим. Яхшы. Суп, айскрим. Ай, бер тәлкә пилмән ашап җибәргә, рәхәтләнеп китәр идең бит. Ярамый шул, затсызлык була. Абразонный кешегә килешмәй. Мине сораучы булса, монда гына кер, миңа әйтерсең. Господин Жанбаевичның кабул сәгате җитте. Кыса каһәр аяк киеме кыса. Господин Жанбаевич, المدرس جميع الفنون صاحب العلوم محرر دعوة المستجاب подписчик газеты тәрҗеман эшлин шумной комиссии Галауетдин әл-Җамали. Башына фәс, өстенә җөббә, муенына ак яка куйган яшь кенә бер кеше килеп керә. Әфәндемез, вәли нигъмәтемез хәзрәтләре господин Жанбаевич. Тарихыбызның кояшы, милләтебезнең айы, киң киләчәгебезнең тимер казык йылдызы господин Жанбаевич. Господин Жанбаевич. Жанбаевичның кабул сәгате башланды. Господин Жанбаевич хәзрәтләре, әфәндем, яңа тәррәкый пәрвәр образованный тормышка чыгуыңыз берлә, әфәндем хәзрәтләре, 30 миллион мөселман исеменнән тәбрик итәм. Яшәсен господин Жанбаевич! Тәрәккый итсен безнең артта калган милләт! Сез, господин Жанбаевич, үзегезнең шушы эшеңез берлә, әфәндем, бөтен дөньяга 400 миллионлы мөселман галәменә үрнәк булдыгыз. Төркиядә, Кашкарда, Hindistanda, Simbirda, Mısırda, Şistayda, Garabistan'da, Tatış'ta, bütün Avrupalarda sizge küstügep, kısıgıp qarap turalar. Men sizni
400 миллион мұсылман исемінен тәбрик етіп, сіздің шул образованный тарақи-паривар тұрмышыңызда муаффақият тілеймін, баракат тілеймін. Efendim, господин Жанбаевич, sizga ma'lum tabiatda magnetizm quvvati bor. Bizga har narsa ma'lum. Mars yulduzi birla Zehra yulduzi shu magnetizm quvvati birla birsine-birsi bog'ilganlardir. Bilam. Aralari yiroq bo'shliq bo'lsa da, birsin-birsi tutib turalar. Birsi yig'la boshlasa, birsi tuta. Birsi tagari boshlasa, ikkinchisi torta. O'zlari ko'kni yoqtirta. Mana sizda ko'kdagi Mars yulduzi, господин Жанбаевич. Millat mana Zehra yulduzi. Zehra yulduzi Marsga g'oshiq bo'lgan kibik, millat da sizga g'oshiq. Shulay deng. Mana men kichkinagina bir kishi, sizning kibik ulug' aqlli, boy, tajribali, taraqqiyparvar, obrazovanniy, yumart kishiga xizmat etuvimni o'zimning milliy, diniy, ijtimoiy, iqtisodiy, adabiy, siyosiy, tijoriy, axloqiy, sahiy vazifam deb bilaman. Sizning kibik ulug' kishining ismi tarixlarda oltin birla yozilgan tegish deb bilib, sizning xizmatingizga oshiqdim. Men mana sizning kibik taraqqiyparvar, obrazovanniy yigitlar yetishtirishim uchun madrasai Ag'liya Al-G'alini ochdim. Shuning binasining boshina oltin birla mana sizning ismingizni mana shulay aytib yozirga ruxsat beringiz. Mana shu so'zlarni oltin birla madrasaning eng yuqori yerine. Dumada sagat qo'ygan yer bor bit. Shunda sizning ismingizni yozib, boladan bolaga, tarixdan tarixqa qoldirga ruxsat beringiz, господин Жанбаевич. Siz benim isimni Dumaning boshindagi kibik yerga oltin birla yozib qo'ymoqchi bo'lasiz ekan. Bek yaxshi. Onday taraqqiyparvar ishimizdan ruxsat. Onda tunlarni fanarda yonib turashaqmi? Elektrikdan fanar yonib, har bir o'tgan barganga Жанбаевичning ismin xatirlatib turashaq. O'tiringiz efendim, o'tiringiz. Sizda bek obrazovanniy taraqqiyparvar kishi ekansiz. Qayali, bir tamaki beringsana. Sizning biror ishimlik yo'qmi? Sizning kibik obrazovanniy taraqqiyparvar aqlli kishilar yonida kelganda da raqatlanib kirishib o'tirmasak, qo'yda shulay o'tiramiz. Biz bitul Tatarning tupas turmush ishida tinchigamiz. Bor efendim, bor. Men hali sizni bit yaxshi tanimaganga olay bulay fanatik bo'lmasin deb qo'rqib turdim. Minmi fanatik? Minmi? Min chin obrazovanniy. Min kagam. Kagasiz. Da, kishi ko'rmaganda kagam. Sharga kirtali. Qizig'am vallahi sizning turmushqa. Shin turmush. O'zingiz obrazovanniy, xotiningiz obrazovanniy. Biz baxtsiz. Xotin Tatar xotini. O'shaqaning Tatarasi. Biz Avropacha oshimiz. Avropacha sup ice-cream. Bunda bir kimda yo'qdir bit. Yo'q. Bizning xalq bek ko'pchilarga yarata. Yo'q. Господин Жанбаевич
татар халкы берлә эш эшләми. Аның таныш белеше графлар да князьләр. Ana uşşan ekan. Mana господин Жанбаевич. Bizning shunday. Endi biz sizning ismni 4-qatning eng yuqori yerine mermer taşı üstüne oltin birla yozib qo'ymoqchi bo'lamiz. Bu madrasai Ag'liyaning binası hurmatli господин Жанбаевич hazretleri deb. Әлі сонсыз тарих kitabına da yazam degan ediniz. Hozir tag'in bir nechim. Andan tarixga da yozarman. Chingizxon, Oqsoq Temir, Mavoy Mirza. Simbika birga yozam. Aytыңыз әлі. Ona nişi ittirip yazarsız? Min şulay kitapqa kirammi? Ya, albit bizning kitaplarda Hazreti Umar, Hazreti Ali, Said Battalbatır var. Mana şular kibik yazamsiz. Naq şular kibik. Hem bar edi bir vaqt bir ulug' er. Onun ismi de Жанбаевич deb yazam. Onun Rusçasında yazılganmağız. Hem de aytыңыз, ol iyi dediğiniz вольный пожарный дружинының почетный члены. Дим. Дим. Мен аны yazam. Men аны yazam. Mana shu bizning alagi madrasai Ag'liyani salınıp bitmegen. Tege taşını koyarga o'rin yo'q. Akşamız yo'q. Bizning xalq bit bilasiz. Belki ne barasa olur. Ne tuşunu bitiririz siz, господин Жанбаевич. Biraz akşam verip duramiz. Beramiz. Bizden iş kalmaz. Ko'pmi kerak bo'lur? Sizning ismini kichkina binanın üstüne koyup bastırıp bo'lmaydi endi. 5000 so'm kerak bo'lar. 5000 so'm deysan. Men 3-4 kelgana deb turar edim. 5000 so'm. Mena 500 tankaga вольный дружинадан oltin birla господин Жанбаевич deb yozilgan похвальный list berdilar. Politsiya müdürü o'zi qo'l qo'ygan. Sen o'zining allanindi Tatar kitabı Abu G'alisina simbikalar ratidan Tatar shamini kirtirishing 5000 desang, yo'q, bo'lmaydi. Siz büyük yazuvchimiz G'oyoz Is'hoqiyning Жанбаевич asari bo'yicha qo'yilgan radio spektaklning ikkinchi ulushini tingladingiz. Onun üçüncü ülüşü tizden, yani Rossiya radiosunun yangalıklar çıkarılışından soň 16 saat 10 minutta tinglay alasız. Qozon sili 16 saat 10 minut. Tatarstan radiosu fondundan degan sikldan adabiy dramatik topshiruvimiz davom etadi. Hurmatli radio tinglovchilar, hozir biz sizning e'tiborga büyük yazuvchimiz G'oyoz Is'hoqiyning Жанбаевич asari bo'yicha qo'yilgan radio spektaklining 3-ulushini taqdim etamiz. O'yinda qatnashalar: Shokirjon savdogar, Ravil Sharafi, Sahib Jamal, onun xotini, Najiba Ihsoniy, Minglibay, Shokirjonning atisi, Irik Bahman, Anvar, Shokirjonning uli, Agrafina Vasilyeva. Qizlari Xolida ham Jershi Marja rollarında Firaya Akbar, Asrov, Danya Nurli, Fidosiya, Shokirjonning marjasi, Alsu G'aynullina, Zakir xizmatchi, Ildus Ahmadjon, G'alavuddin Al-Jamali, imonsiz yosh mulla, Ashar Shokir. Tiguvchi ham itchi rollarında Nail Dunay, Garmunchi Urus, Rinat Taji, Avul mullasi Anvar G'obaydullin,
Бокс мугаллиме Фәрит Җәләй, приказчик Халим Җәләл. Калган рольләрдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары. Спектакльне Айдар Хафиз алып бара. Тамашаның режиссеры Фәрит Җәләй. Спектакль магнитофон тасмасына 1993 елны язып алынган. Менә, господин Жанбаевич. Безнең шундый. Инде без сезнең исемдә 4нче катның иң югары җиренә мәрмәр ташы өстенә алтын берлә язып куймакчы булабыз. Бу мәдрәсәи Аглияның бинасы хөрмәтле господин Жанбаевич хәзрәтләре дип. Әле сонсыз тарих китабына да язам дигән идеңез. Хәзер тагы бер нишин, аннан тарихка да язармын. Шыңгыз хан, Аксак Тимер, Мамай Мирза, Симбика берлә бергә язам. Әйтегез әле, аны ничек иттереп язарсыз? Мин шулай китапка керәмме? Я, әлбит безнең китапларда Хәзрәти Гомар, Хәзрәти Гали, Сәйд Баттал бар. Менә шулар кебек язамсыз. Нәкъ шулар кебек. Һәм бар иде бер вакыт бер улуг ир. Аның исеме иде Жанбаевич дип язам. Аның урысчасында язылган маңыз. Һәм дә әйтегез, ул иде дигез, вольный пожарный дружинаның почетный члены. Дим. Дим. Мин аны язам. Мин инде аны язам. Менә шул безнең әлеге мәдрәсәи Аглияны салынып бетмәгән. Теге ташны куярга урын юк. Акчамыз юк. Безнең халык бит беләсез. Бәк не барасыз. Нәрсәне бетерегез сез, господин Жанбаевич. Бераз акча биреп торыгыз. Бирәмез. Бездән эш калмас. Күпме кирәк булыр? Сезнең исемне кечкенә бинаның өстенә куеп бастырып булмый бит инде. 5000 сум кирәк булыр. 5000 сум дисең. Мин 3-4 тәңкә генә дип тора идем. 5000 сум. Миңа 500 тәңкәгә вольный дружинадан алтын берлә господин Жанбаевич дип язылган похвальный лист берләр. Полиция мөдире үзе кул куйган. Син үзеңнең әллә нинди татар китабы Әбу Галисина Симбикалар рәтеннән татарча мине кертер өчен 5000 дисәң. Юк, булмай. Юк, сез хата ясадыгыз, господин Жанбаевич. Господин Жанбаевич хата ясаган. Ул ничек белепсез? Таныймыз. Мин эшкә вакытым күп түгел. Гафу итәсез. Мин хата ясадым. Астагфирулла. Сез хата ясыйсызмыны? Шулай дин. Шулай. Ул вакытта сезнең исем тарихка кермәймени? Киләчәк буын бар иде ди, бер ир. Исеме иде ди, аның господин Жанбаевич дип, авыздан авызга, кулактан кулакка сөйләмәсенмени? Шундый зур кешенең исемен тарих онытсынмыни? Заныш. Хушыгыз. Әле сез Жанбаевич түгел икәнсез. Әле сез һаман шул аңсыз татар Шакирҗан Миңлебай улы икәнсез. Хушыгыз. Юк, әфәндем, сез ялгышасыз. Мин Жанбаевич. Мин 500 сум бирәм. Айда, керсен тарихка. Юк, тарихка керү алай җиңел түгел. Әле мин сезне таракый-парвар образованный дип шаңгаңына әйткән идем. Ана, Кәҗәвали, бик керәсе килә дә.
1000'ni de bire, 5000'ni de bire. Ama tarihka kirtmimiz. Yok, kirtmimiz. 1000'ni bire degen. Olay bulsa minde 600 birem. Ya. 1000'den kimge tarihka bir kimde kirmeyi. Yarı 1000 bolsun. Rahim etiniz. Benim vağım yok eken. Birimin. Sen tarihka yazatır mene, birimin minden çıkallas. Grafinya. Olan. Sizni yangi turmush bilan tabrik etam. Миңа кешеләр киләчәк иде. Әле һаман юклармыни? Анда sizni bir it satучы көтеп тора. İşenlermisiz? Менә графиня алып килдем этләрне. Менә инде шым этләр. Мондый эт губернаторның үзендә дә юк. Менә монысы. Шым инглиз нәселендә. Лондоннан туп-тугры килде. Менә монысы диспакер инде. Монысы шын француз. Napoleon эте нәселеннән килә. Моның исеме нәсәбе французча итеп язылган дипломы бар. Монысын сөйләп тә тормыйм, бу Мисырдан килгән. Иске заманда фиргавннар булган бит. Бу эт шулардан калган. Мисалайса, асхабы кяфирин китмири була инде. Юсуф пәйгамбәр заманасыннан. Менә шул фиргавннар этнәсеннән. Мин менә монысын яратам. Бишенчесенме? Ул инеп пишратмас микән? Син ни сөйлисең шулай? Графларда, князьларда эт өйдә генә тора. Синең образованлыгың кайда? Юк. Бу и эте. Бик акыллы. Әнә инде асыл этләр, чын этләр. Мин менә монысын алам. Князь, менә монысы сиңа булса нишлә? Миннән бүләк булсын. Шулытны. Мин аның белән нишлим? Нишлим дисең? Итәгеңә утыртып тотарсың. Бу сиңа. Монысы миңа урамда иптәш булып йөрергә шәп булыр иде. Бу шуның өчен инде. Бөтен улы хатыннар хәзер Парижда, Берлинда, Псковта эт берлән йөриләр. Бик мода. Бу сезгә бик шәп булачак. Мин менә моны да алам. Князь, акчасын бир. Балалар не кадәр? Менә монысы 750 сум. 750 сум? Мин өчсез бирәм. Акча кирәк. Китәм. Югыйсә бу этне 1000 сумга сату берни түгел безгә. Бусы 500 сум. Моның шикелле берсе бар иде. Граф Шереметьевларга саттым. Нәселгә алдылар 600-гә. Менә шунысы, менә 600-гә. Тегесе, әйдә сезгә 300-га бирим инде. 350-гә. Кәтсәң. Юкмы сөйләсәң? Бездә ул эт баласы 3 тиен көмеш. Мин 100 тәңкәгә 100 эт тауып киләм. Табарсыз табуында. Ул бит йорт эте булыр. Бу нәселле. Менә бит кешеләр арасында да мирзасы бар, графы бар. Без граф. Князе бар. Менә этләр дә шулай. Алай да кыйбат. Безгә кирәкми. Алар югалып китәчәк. Нигә югалсын? Хезмәтчеләр нигә ни өчен? Юк, бу югалмый. Булар аттестатлы эт, ягъни паспортлы. Аларның муйнына җиздән яздырып, үзеңезнең исемегезне тагасыз. Югалса да, аннан сезгә китерәләр. Һәммәсенең муйнына җиздән язып Жанбаевич дип тагасыз. Бөтен күргән белгән кеше бу Жанбаевичның эте икән дип белә. Аламыз? Һәммәсен алдык. Алай булгач, акчасын рәхим итегез. Минем вак юк шул. Башкалап килерсең. Ничек инде ул? Син чек кына яз. Синең исемеңне банкда таныйлар. Таныйлар. Безнең Уфада сезнең исемне таныйлар микән?
Миңа да берни язып бирсәгез иде. Ул вакытта тарихка кермәйсез. Айда, керсен. Мулла Фәхретдин! Керсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Затсыз. Bir şatlarımı pişirattı. Min graflar, kınyaginyalar kütem. Ул бит килеп керә. Yani var. Allahu Ekber. Allahu Teala uzun ömür, king devlet birip, bala şağa rahatın kurgan nasip etsin. Yavm-ı mahşerde Peygamber aleyhisselamның şafakati birle, ulamalar, fazailar, avliyalar bayraq astında, Arasat meydanında izgiler birle kubarlarga yazsın Şakircan efendi. Min Şakircan түгел. Min господин Жанбаевич. Maşallah, maşallah. So'ngsiz bizning Alat yo'li Mingilbay avzining o'g'li tugilmini? Men yolg'ishdimmi? Ayya. Min ilgari bizning atining o'g'li edim. Hozir men andi tatarning qora ismlaridan istan. Taraqqiy parvar bo'ldim. Men Janbayevich. Alaykan. Allah tavfiq bersin. Siz tegilay buldunuzmu? Tegilay yok. Men господин Janbayevich. Neymiş? Alaykan. Siz kirtasi kirdinizmi? Urus garay buldunuzmu? Al-gayaz billahi. Yok, yamışım yok. Men yolg'ishdim, qortliq birla yolg'ishdim. Minglibay avzi nindi haybat masjid qortiydi. Bu bulay bulgan bir duadır indi. Hayırlı olsun. Ne samırdıysın? Zatsız. Yok, Hazret, siz anlamadınız. Bu muhterem zat ilgari Şakirjan bulup yurgan. Atisi hazretleri... Atisi hazret tugul. Bizning Kursavulning muzigi. Minglibay ekan. Hazır bu efendi Şakirjanning jonini alıp, Minglibayning minglisin tashlab, Janbayevich bo'lgan. Shulay aytib mana taraqqiy etgan. Taraqqiy etdim. Kirtasi kirganmi? Alla boshimda biror narsasi shu olib ketganmi? Sizning anigiz bizning ovul qizi edi. Bizning ovul yondi, masjidi bizda yondi. Şul mescidni solirga g'ulama isminden sizden qadari hal ig'ana sirarga keldik. Mana menimda borda yozilgan. To'shul masjid, to'shul namoz. Taraqqiy targa kerak hazrat. Taraqqiy targa. Obrazovniy bo'lirga kerak. Yot tatir emish. Şol bo'ldibish. Taraqqiy kerak. Taraqqiy. Bizga masjid kerak, masjid. Masjidimiz yondi. Mana bu niye obrazovniy xalq anlatindi. Sen tarixqa kirga yurisin. U o'zining eski masjidini ketiribdi ha. Hozir bütün Avrupalılar gimnastik öğrenirler. U qonning yuruvine foyda etadi. Namozda gimnastik. Shuning uchun masjid kerak endi. Bayarlarda gimnastik ishlaydi. Gimnastik bek foydali. Bizda Janbayevich ishlaymiz. Ahmoqlar! Namoz her mümin Müslümanға farz. Hazreti Muhammed zo'r doktor bo'lgan. U gimnastikaning foydalılığın bilib, namozni raquq sajdani farz etgan. Astagfirullah. Al-gayaz billahi. Peygamber aleyhisselamni tahqirlarga kirishdilar. Badbaxtlar, yotsuzlar. Allah ırralı sizni. Allah ırralı. Mana. Bu xalq birla tarixqa kir. Niye obrazovniy endi bizning mullalar? Mana shundaylardan qutulish uchun biz madrasai Ag'liya Al-G'alini solirga bo'ldik. Durust. Sizning fikr durust. Xizmatchi bir necha o'ris gazetlari olib kirib, Shokirjonga beradi. Shokirjon birsin oladi, teskari boshidan tutib o'qigan bo'lib matasha. Господин Janbayevich, gazetalarda narsalar yozalar? Zinger mashinasi sotalar degan.
Тегу һәм чигу машинасы. Аврупалар efendim. Her yerde maşina. Bizimkiler namaz, burada, mescid. Ne образованныйлык? Siz indi siyasi işinde bilesiz. Siyasi dünyada nindi işler var deyin. Yaxşı degen. İşler bara degen. Yaxşı degen. Yaxşı bolsun indi. Türkiye hakkında neler yaza? Şap degen. Şap. Türkiye'nin bir paşası bir suğuda 70 bin kafirini qırıp gitgan degen. Bolsun iydi. Bolsun. Allah versin. Господин Жанбаевич'nin kabul vakti tamam efendim. Efendim, господин Жанбаевич, мен ашығам, сізні тарихқа кіртірге ашығам. Мен кеттім. Хушығыз, Жанбаевич. Бар idi deyverir, ismeydi de yanın господин Жанбаевич. Ol idi de akıllı, ol idi de образованный, ol idi de terakkiperver, ol idi de вольный пожарный общественның почетный члены. Почетный деп тарихқа язылар. Ишектән эшләпә тартмалары күтәргән бер малай килеп керә. Ураштага. Бу барин графиняга кибеттән эшләпәләр китергәннәр. Эшләпәләр? Барсы да эшләпәме? Әйе. Нәрсәйсең китте? Бар да эшләпә булмый ни булсын? Графинялар, княгинялар, татар хатыны кебек бер калфак берлә гомер үткәрәләр дип белдеңме әллә? Без эшләпә кибет ашабызмы? Эшләпә кибете? Син, князь, һаман үзеңнең дорфа, пишән базар гадәтеңне онытмыйсың. Улуглар берлә катышкач, улуг булгач, кием салымыңны мода берлә йөртергә кирәк. Малай, кая әле? Мода журналың бармы? Бар, менә. Менә бит. Булар барсы да мода журналларыннан. Килешәме? Князь? Килешә. Бек килешә. Монсы кечерәк түгелме? Tamam үз башыңа. Кичкенә дә түгел, зур да түгел. Карале. Бусы да ашып җибәрә икән. Соң шунысын алдың инде. Тагы унысы нәрсәгә? Син бер эшләпә алган графиняны кайдан күргәнең бар? Барын да алдым. Барысын да алдыңмы? Барысын да алдым. Ма. Буларны графиня яратмады, сыймады диң. Син ни эшлисең, князь? Куй, барысын да алдым. Тагы яңа модалар килгән булса, Париж модаларын китерерсең. Соң, булар белән ишисең. Монда бит бер дистә. Син аңламыйсың, князь. Менә монысы шимбә көн киясең. Менә монысы ачыграк, якшәмбе көн киясең. Менә монысы серьезныйрак. Монысы душанбе көн киясең. Менә монысы меланхолиярак. Монысы сишәмбе көн киясең. Монысы кече атна, монысы җомга киясең. Буларны? Монысын кич киясең. Менә монысын ат комитетына барганда киясең. Монысын театрга барганда, монысы ат чабышлары карага барганда, монысын алай-булайга. Бар, кайт. Тагы яңа модалар булса, тагы китергә кушты диң. Шул хисап белән бер акча да алып кайтырга куштылар. Князь, түлә. 800 сум? Исең киткән. 800 сум имеш. 14 эшләпә ник 800 сум булмасын? Юк. Минем акчам юк. Ма, ал эшләпәләреңне. Безгә кирәкми дип әйттеләр диң. Безнең эшләпәләр әле бик күп дип әйттеләр диң. Куй, калдыр шунда. Графиня диң, үзем кирип түләрмен дип әйтте диң. Юк, барыня акча түләмичә калдырырга кушмадылар. Бу затсыз мине кибет малай алдында мыскыл иттем. Ник мыскыл итем ди? Акчам юк дим, акчам. Хуш, князь. Без бергә тора алмыйбыз. Сез тупас,
Min onu siyip, üzüm grafiyi bulsam da hadidir fatatarlığına koramışa aşıktım. Ol şunun da kadırın bilmidir. Min grafiyi, Grafinya. aşınkım. Yarı. Ben tuleyim. Ani, üzüm kirip kibette tularımın diye etti deyin. Акча алмайша кайтырга кушмадылар барин. Çıkkına yaz, çıkkına. Yüreğim. Grafinya. Doktor kirek. Bitti bitti. Mine şlepeler. Şimbe işinde buldu, yakşembe işinde buldu. Toğun ne kirek? Knyaz, senin yüzünden yüreğin yokşu. Min bit seni suyam. Boks muallimi keldi. Hallo, guten Morgen, привет, sağ salamatlık, господин Жанбаевич. Kuram, әрі siz boks kiyimlerin giyinip ülgürmegensiz. Min hazır. Bilesiz, benim vakitim sayılı. Mine eli güne graf Şeremetovlardaydım. Mine sizden son knyaz Barattinsklarga baram. Biz Amerikalılar köterge irenmegende. Siz toptur Amerika'dan mı? Конечно. All right. Amerika'nın üzerinden. Tamam, üzerinden. Onda her kimde Rizinki kaloş giyip göreyim ha? Nikolay olsun. Elimine bunda Amerika kaloşu da götürürler. Şolay. Amerika kaloşunun ismi neyse? İrlerniki bulsa kaluş der. Hatınlarniki bulsa kaluş diye. Mana indi abraz olunaylık. İri bilen hatını kaluşka kadar koyargan. Bizde hemmesi bir. İriniki de kavuş, hatınlıkı da kavuş. Biz bir orta kalgan şol. Ayya. Tak, Жанбаевич. Mene ilgari min hücum yasayım. Siz soktırmaşka tırışığız. Soktırmaşka tırışığız. Ondan siz yasayısız. Eyme? Başınız mı? 1, 2, 3, 1, 2, 3, ham. Boksçı Şakirjan'a hücum yasayın. Şakirjan tegerep gide. Boksçı Şakirjan'ı tortip turgıza da tağı soğup yığa. Aybat. Indi hazır siz hücum edesiz. Şakirjan hücum yasay. Boksçı onu soğup yığa. Tortip turgıza da tağı soğup yığa. Tağın. Tağın. Allah yeter mi indi? Yok. Tağın bir. İndi. Yeter mi Allah? Yetsin indi. Ben akşasını tulayım. Vallahi tulayım. Şabaş. То есть, tamam. Ne, mene, пожалуйста. Bu nasıl? Nasıl deyip? Hesap. Mene benim 3 hücum. İşerten keren, sizin 3 hücumunuz, ikişerten keren, 6 tanka, ştrafka 10 tanka. Olayken. Meh, zinhar ola kör. Господин Жанбаевич, boksta bek olga ketib borasiz bek. Bit bilan ikkigina saboq oldingiz. Sizin de bek ustardingiz. Sizdan, как вам сказать, bek zo'r bokschi chiqar. Mana qarag'izlar, mana bular barisi-da bokschilar. Qarag'izlar. Mana bu butun dunyoga ma'lum Mantiun de Valeri. Meni de fulay. Jurnalga basarlar mı? Basarlar. Astra.
Жанбаевич тіпті yazarlar mı? Ну, конечно, yazarlar. Жанбаевич, қошыңыз, иртәгә қадар. Образованный bu Америкалылар. Калушқа қадар ир біле қатын айырған. Калуш дер, калуш дие. Бізде затсыз. Ири де келді, қотыны да келді емеш. Артта біздің біле тапта. Biz knyaz sizni quyosh vannasi olirga ketamiz. Siz hali hamon kiyinmagan. Menim oshishim kelgan edi. Mayli, oshashamaymiz. So'ng sen qo'yda graflarda, knyazlarda 4dan irta osh oshaganlarini ko'rganim bor. Olga Demirzag'na soat 1da oshiy. Alla, bizda G'odi Mirzag'na bo'libmikan? Mana so'z. Tezroq knyaz, biz kutamiz. Men hali kiyinib sevmadim. Ishlar shab borama. Maykvek. Mana bugun oldim bu ishlapalarni. Ay, bigrak motorlar ekan. Nega bik ko'p olding? Olinganda qolol deganda oldim. Yaratsang, sen bir nechasini ol. Rahmat, olirman. Су құйыну киімінде Шакиржан келіп кірі. Екі маржа аның екі яғынан қолтықлап алалар. Мына, шын образованный болдың, князь. Шулай. Кебеттен графиняға киімнер китіргенне. Нинди граф, нинди графиня, сағат 2-де киімнер қарайдыр. Қазір құяш ванны салыр вақыт. Yarın vakti yok dersin. Sınırak kiysin. Mana abzağın işleyi. 2 hafta 2 bek, ha? Mana terakki pervarlık neşik ola. Mana образованныйлык neşik ola. Шолук бөлмә, Шакиржан үзенең югары урындыгына маржа кәнәфигә утырганнар. Мин ахырыма китмешә ярамый. Мин авырыйм. Мин хаста. Тагы мин графиня. Нинди графиня җай буе шәһәрдә утырып торганын күргәнең бар. Акча юк. Бәттә минем акчам. Син акчаң җитәрлек булмагач ни дип син графиняларга әйләнәсең? Өйләнер иде үзең кебек бер Tatarkıga. Min Kırım'a gidem. Min bunda ularmın. Sen beni kızganmısın. Sen beni mesxarega olasın. Yok dim akşam yok dim. Dürüstüne aytem. Mine görəsin. Çekme yaz. Çekme. Şek birmiler. Bankta akşa bitken. Olay bulsa. Mine şu indi zaklatqa salıp durayım. Min bit kibem, min bit kırayım, min bit ulan. Sen Zaklatta salıngan, bir tugul 2 salıngan, 3'te salıngan, yok akşam. Buruşta tübeden aşkan yok. Min indi kara buldum. Min indi mesxara buldum. Yok dermeyeceğim, yok kirmeyeceğim. Yok dem, mening kirmeysin, bar. Hali qabul saati yetmegen, bar, çık, kirme. Tükürəm men senin qabul saatine. Mena akşa kirek, akşa. Men öz malımны bergen. Meni qo'yshonga qadar kuttirsiz. Bugun ertaga kechga ertaga men qo'yshonga qadar tag'in kutayim dey. Господин Жанбаевичның qabul saati saat 11'da. Tügal 11'da. Yumuşun olsa şunda gelirsen. Tükürəm men senin qabul saatine. Mena akşa kirek, bilemsin. Akşam kirek, akşam. Men anam mangay terim bilen tapkan. Senin kibik erem tamaklarını aşatır için men günü dünya koğanmı? Bir akşamını. Qabul saatim jetkach söyleşirmiz. Hazırga çıkıp tatışık var. Men akşamını almayan şeşekmeyim. Tükürəm men senin qabul saatine. Bir akşamını. Bu nindi yatsızlık. Sen qayda graflarda, knyazlarda şu akşa sırağında kurganın var. Ne образованный. Tükürəm men senin образованныйлыгыңа. Bir akşamını. 3 ay aşağın, içken.
3 ay bit bir tiyin birmegen. Jılarsın bit vallahi. Bir akşamdı. Шул әфәндене чыгарыгыз әле. Безнең Графиня белән фамилиячә утыра торган вакытымыз. Кабул сәгате илгәч килсеннәр. Әйдәгез, әйдә. Вакыты җиткәч һәр нәрсә булыр. Әйдәгез, әйдә. Минме? Мин моннан акчаны алмаянчы, bir тиененә кадәр алмаянчы чыкмыйм. Bir яхшылык белән акчамны. Әрәм тамак bir. Үкенерсең. Юк, минем акчам юк. Юк булгач нигә мал аласың? Элек бар иде бетте. Миңа тиешлесе бетте. Ана, сәгатең бар, бер шуны. Нинди граф, нинди князь, әллә нинди приказчикларга үзенең фамилия сәгатен биргәнен күргәнең бар. Приказчик өстәлгә куелган зиннәтле савыт сабаларны җыярга тотына. Иштисәң, бу бит урлау, кырын. Атыларны урлау түгел идемени? Bir akşamda. Ne әйберләреңне? Затсыз, необразованный. Тикрәмми синең образованный дип кыйлануыңа. Аларның бит ишләре бузыла. Алар бит 12 кешелек. Менә минем акчамның ише бузыла. Ул да ишле нәрсә? Акчада. Кайчан акчамны китерәсез? Әйберләрегез хәзер булыр. Кырана, ни дип шул исерекне кертәсең? Ни дип вакытлы-вакытсыз баш әйләндертәсең? Соң мин аны бер кертмәдем, 2 кертмәдем, 3 кертмәдем. Көтә булды да, менә булай бәреп кирип китте. Әле господин Жанбаевичның кабул сәгате җитмәгән. Шул арада тагы берничә кеше килеп керәләр. Барысы да кулларына кагазьләр тотканнар. Барыня, зинһар миңа кием теккән өчен акча бирә күреңез. Хуҗа хатын колагы итемне ашый. Ник акча алмаенча кайттың ди. Бүген алып кайтмасаң урамга куып чыгарам ди. 1 айлык мәшәгымне алып кала. Минем карчык анам бар, кичкенә сеңлем бар, зинһар, бирә күреңез, зинһар, биреңез. Кабул сәгате җиткәч керерсең. Шул хисаплар белән берлә түләп җибәрегез. Зинһар, әфәндем, түли күреңез. Мин бөтенләй урамда калам, зинһар. Юк, минем акчам, юк, бетте, түли алмыйм, мин белдем, мин банкрот. Көндә тавык та күрке ашарга банкрот түгел идең. Бүген банкрот? Юк, мин кыстырырмын сине. Күркәләрем исән чакта. Чыгар, кыстырырмын. Юк, минем акчам, юк. Алай булса, менә шул пианиноны бир. Миңа ярар кызлар үсә. Мин монда кибет түгел. Мин сатмыйм. Ул нинди затсыз, нинди графлардан, нинди князьләрдә пианино сатканны күргәнең бар. Алай икән, син бирмисең. Сез дә алыңыз. Кырылышып, әйберләр алырга тотыналар. Ишектән тагын кешеләр килеп керәләр. Бу бер нәрсә дә бирәчәк түгел. Судебный пристав. Сез буласызмы, господин Жанбаевич? Әйе, мин идем. Менә Хаим Соломоновичның дәгъвасы берлә сезнең әйберләрне язарга килдек. Әгәр дә хәзер үк түләп бетерсәңез, язмый китәрмез. Гафу итәсез, господин Жанбаевич. Сезгә кымачауладык. Миңа акчамны бирсәгез, менә шушы ишектән кирдем, менә шушы ишектән чыктым. Хаим, скандал яратмый? Юк, минем акчам, көтеңез бераз. Ни әйтәсез, Хаим Соломонович? Көтәгез. Хаим Соломонович көтә ул, көтә. 1 ел көткәнне ник тагы 3 ай көтмәсен? Ләкин, господин пристав, әле тегеләй генә, шунда миңа бурычына җитәргә нархны язсагыз, көтәрмен.
Siz, господин Жанбаевич, көңіліңізге ауыр алмаңыз. Бұл сіздің малны сатақ үшін түгел, тігілейгін. Ақша юғалмасын үшін. Үй алмайсыз. 1-2 мың тәңке үшін шул қадары тауыш құптарға. Менде графлар, менде князларда пристав келіп, әйбірлерін язғанды көргеніңіз бар. Ғафу етесіз, графиня. Ғафу етесіз. Мен скандал ясақ үшін түгел. Тігілей гіне, юғалып кетмесін деп гіне яздығам. Рахим етсәгіз, господин пристав. Нәрселер яздырасыз? Мына шушы пианиноны. Пианиноны мен алдым. Миңа 3 айлық ит бәһәсін түләмәгән. Алықсыз. Мен яздығам гына. Бәһәсі көп мә? 300 сум тұр. Мен 500-ге алам. 500-ге yazыңыз. 500-ге, господин пристав. Бұл әфәндінің да көңілі қалмасын. Мұна шушы 200-ге. 300 болсын. Неші пианино 500 болсын де. Мен өзім алдым 3400-ге. Мұна мен, графиня. Аны сізге яңадан 500-ге сатам. 500-ге гіне. Сіз файда етесіз. Мен де ақшамны алам. 500 гіне. Рахим етіп, тұңыз, господин Жанбаевич, тұңыз. Мұна шушы стәл үшін 300 тәңке. Тик тұрыңыз. Ғафу етіңіз, графиня. Мен қағап қына алам. Сіз қайда графларны, князларны шулай мәсқара етіп, отырған кәнәфилеріне тұрғызғаныңызды көргеніңіз бар? Ғафу етіңіз. Отырғыз. Мен яздығам ғына, графиня. Яздығам ғына. Отырғыз. Рахат мұлығыз. Не бәһә? Бұхара ішімі, Иран ішімі, господин Жанбаевич? Мен білмеймін. Менімше восточный. Ага, шулай. Шарық іші. Языл, господин пристав, 500 тәңке. Тағы нәрсе? Мұна бұл стәл орындықларына. Господин Жанбаевич, бұлар 12 орындық ма? 12. Ага. Ondan mına şuşu kitap şkafı, tağıdaki tağdalarını, ışıktaki asmağa baksı 500 sum. Tağı? Benim dağıtım pişmaklandı. Bitti, господин пристав. Sizni şunun için şandırdık. Ғафу етіңіз, господин Жанбаевич. Ғафу етіңіз, графиня. Мен бит сатаға түгел. Әлі көңіліш тыныш болсын деп кінә. Мен бит кішкіна кіші. Мен бит сізнің бірді низаққа кілмейм. Ақшамлы бердіңіз. Қазір бітті. Менім 3 балам бар. Біләмсіз? 3 балам. Алар ошаға сығырар, кейінеға сығырар. Ғафу етіңіз. Менің балашағым бар. Господин пристав, мен қызметші қыз, тігуші қыз. Зинһар менің ақшамны алып бер. Менің үшін де яз. Яз бірікімді. Менің әнейім қаршық, сіңілім яш. Мен нешлермін, господин пристав, зинһар ақшамны алып бер, господин пристав. Мына шундый мәхкәмәдән шыққан қағаз кетіргіз. Мен әзір. Бұлай мен яз алмайым. Ишектән Шакирҗанның атасы Миңлебай карт белән аның карчыгы килеп керәләр. Шундамыни бу бәддыга төшкән Алланың ачык кары суккан. Сөяк сындырып, илне көнне мәсхәрә итеп йөргә ничек ялмадың, а? Пу, мәлгун. Никсон балакай булай булдың. Изгілер бәддіғасыдыр шу. Киртәук сикірдің мә. Әти, әни, валлай жоқ. Нәрсә ялғанлыйсың?
Mana bular narsa. Yotsuz. Yot. Allah. Allah'ını iska çördün mü? Men sana ko'rsatarman tirta sikirga. Vallahi sikirmedim. Min terakki pervargına bulurga tilaganıyım. Bu neydin yaprak solumluluk? Kaçan graflarda, knezlerde kırıp küşünü kıynaganını kurganınız var. Bu ne bu? Kahar soğukkan. Sen mi ne? Mekkese. Sen mi ne? Min grafinya. Sen grafinya. Mına sana. Mına. Babay. Aniga. Niga bizning dinni masqalayta? Bizning dinni bitul masqalayta. Eti yok. Vallahi yok. Etinim. Siz meni nishib tiyasiz? Men o'zimda tilasam ne ishlarman? Allah. Men 3 yil starshina bo'ldim. Eti muy baranchuk. Yeter. Gittim. Vallahi bile tövbe ettim. Qaytdim tövbe ettim. Uturam men seni murdar. Uturam. Vallahi sikirdingmi? Vallahi sikirmedim. Bir kolaygına min abrazovunluğuna buldum deyip bildim. Min terakki pervargına buldum. Tövbe ettim. İmanınla aç. Ya. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed. Mandanin işini Ningisi yılışmında? Politsiyeden ruhsatınız var mı? Mında men Xayim Salamonovичning alashaq uchun aybirlarini yozdim. Alay. Bular kimler? Biz Burushiyalar господин Околоточный. Mana 3 oylik it bahasini bermadilar. Benim kiyim tıkken akşalarımını bermediler. Zinhar alıp birigiz. Molşak. Tak. Bu fatırının hocası sizmi? Elek minidim. Min. Mında sizde Qozon uyezdi Karavay ovulining kristiyankisi Fedosiya Ivanova turami? Yok. Mında bizde andik şey yok. Bu kimsin? Bu elek grafinyaydı. Min grafinya. Sen ko'pdan grafinya bo'ldingmi? Buloq bo'yindagi pivonoyda turganda ali kristiyanka eding to'g'rimi? Bu meni misqildi, men grafinya. Pasportingizni rahim etingiz. Siz neydi graflarda, knyazlarda pasport depkani ko'rganingiz var. Bizning ism oltin birla казённый kitobga bosilgan. Mening pasport yo'q. Mening pasport qayda ekan? Senda tugilma? Men bilmayman, men ko'rganimda yo'q. Men sizni taniyman. Sen buloq bo'yinda pivonoyda xizmat etib turgan edingmi? Men? Yo'q. Qayda graflarni, knyazlarning pivonoyda xizmat etganlarini ko'rganlaring bor. To'g'risini ayt. Yo'qsa ishing nachar. Turgan edim. Bir faqirlikka qolib turgan edim. Men grafinya, knyaz meni saqla, bular menga bala yapmoqchi bo'lalar. Sen pivonoy xo'jasining bir bilazigini urlab qochib ketgansan. Rahim etasiz. Siz qo'lga olindingiz. Sen grafinya tugilmini. Yolg'onchi. Ne depsin meni? Господин Janbayevni. Yo'q. Shakirjon Minglibay o'g'lini aldading. Sen Karavay ovulining kütüşü Ivan kızımı ne? Son sen deb grafinya bo'lgan bo'lib yuriysan. Sen deb knyaz bo'lgan bo'lib yuriysan. Senda bit avval mujik. Keyin kiyimlaringni ayda politsiyaga, onda qarorlar. Bo'lmaga ikki bolasin ertib, Sahib Jamol kelib kira.
Әти, бізді алырға келдік. Бізде күгіл әти. Әни пәрәбәш пішірір, әти. Сахиб Джамал. Синме. Сахиб Джамал, синме. Min canım, min. Kutkar beni bu beladan, kutkar. Ey әтисе жаным, менә киемнәреңне алып килдем. Җитәр, бик күп җүләрләнеп йөрдең, бик күп саташтың. Әйдә, өйгә кайтамыз. Әйдә, кайтамыз. Әйдәңез. Әйдәгез, балалар. Әйдәңез. Үзебезнең йортымызга кайтабыз. Китте. Малгун. Бәдбәхетту! Шул шайтан қолданып, не қадар дәулет бітірдім, не қадар дәулет. Мен бит тәрәқи пәрвар болдым деп білдім. Мен бит тарихқа кірам деп білдім. Ярар, әтисе бик каты бір шыңа, ярар. Баш сау булса, Аллаһ теләсә, бар да булыр. Малы да табылыр, Аллаһ теләсә. Әйдә, тизрәк. Өйгә генә кайтыйк, әтисе. Өйгә генә кайтыйк. Ярар, бір шыңа. Теге тағы талшықта ескі кебетімді алырмын. Тағы ескі мысты бірлен сату ете башлармын. Аллаһ бұйырса. Яқшы тұрырмыз әлі. Киртә сикірмәгән болсаң, бір не түгел. Валлахи жоқ. Валлахи жоқ. Башқұрт қына гармончы урыс келіп кірә. Аның қолында зур, буталы тышлы китап. Canbaymış, господин Canbaymış, kettirdim sizne. Padişalar bile bir netten kitapka kettirdim. Min Şakircan Minglebay oğla bilemsin. Min Şakircan Minglebay oğla. Min senin Canbay işinle kurgenim işitkenim yok. Bu benim mulla kuşkan izimim. Minin işet Orası ismi veriladıysan, nişik sen mini mıskıl itesin? Kalktı ismiyir! Bizim dinini mıskıl iterga! Siz büyük yazıcımız Gayaz İshaqiyning Jon Bayevich əsəri boyunca qoyulğan radio spektakl tыңladınız. Ədəbi dramatik tapşırığımız şuşunun bilan tamam.